Башкортстанда татарларның хәле әйбәт дип әйтергә була. Без зарланмыйбыз. Без Башкортстанда миллионнан артык татар яши. Без үзебезне көчле халык дип эшлибез. Шуңа күрә безгә теге зарлана алмыйбыз. Яшәү ул безнең менә теге бөтен Татарстандамы, Башкортстандамы или бүтән Россиянең бүтән төбәкләрендәме шул күп нәрсәләр теге экономика белән бәйле, күп нәрсә бүтән төбәкләрдәге кебек дип әйтергә була, әгәр дә ул гомумән теге халыкның яшәвешен алганда. Инде менә милли мәсьәләгә кергәндә, кызганычка каршы монда безнең бик әләни мактана алмыйбыз, безнең эшләребез теге әйбәт дип, яхшы дип. Чөнки, мәсәлән, мен үзем күп еллар инде бер 30 еллап милли хәрәкәттә, менә шушы 30 ел эчендә үзгәрешләрне минем күз алдымда узды. Мәсәлән, моннан 30 ел элек безнең татарча укыган мәктәпләр саны, укыту гына түгел, укыган мәктәпләр саны күпме иде. Шуннан соң теге татарча укытыла торган теге мәктәпләр саны күпме иде. Һәм менә бүгенге көн белән чагыштырганда, кызганычка каршы алар кәмеде. То есть һәр ул мәктәпләрдә дә укыган балалар да теге саны әзрәк. Шуңа күрә бик әләни ул яктан теге сөйнәбез дә, теге мактанабыз да дип теге әйтүе кыенрак. Чөнки, мәсәлән, кызганычка каршы миллионнан артык татар яшәсә дә, шулай булгачлан бюджетның шул кем дигәндә 3тән 1 өлешен теге безнең татарлар кертә. Әмма республика бюджетына инде безнең телевидениедә татар телендә тапшырулар юк, элек бар иде, Рәйхан дигән бер тапшыру, хәзер ул да бетте. Шулай ук, мәсәлән, балалар өчен без инде күптән сорыйбыз, теге Курчак театры кирәк, чөнки безгә тәрбияне теге яшьтән үк теге балалардан ук башларга кирәк. Менә балаларга мәсәлән Курчак театрымы или яшьләр театрымы, алар да юк. То есть менә ул яктан караганда җитешсезлекләр турында. Әмма шулай уңай яклары турында әйтеп китәргә була. Мәсәлән, барыбер безнең үзебезнең теге Уфада да, Туймазыда да татар театрлары бар. Барыбер гәзитләр чыга, Кызыл таң, Өмет гәзитләре. Мин менә уйлыйм, менә кайчакта теге бүтән төбәкләр белән чагыштырганда, чөнки Россиянең бүтән төбәкләрендә алар юк. Теге гәзитләр дә, шундый журналлар да, радиода тапшыруларда, мин уйлыйм, радио тапшырулар турында Зәлия ханым үзе шунда эшләгәч күбрәк теге сөйләр. Әмма әйтеп торам, монда төрлечә карарга була. Нидә кебек, стаканга караган кебек, былай бер төрле карасаң, ул ярым тулы, икенче караганда теге ярым буш. Шуңа күрә шундый хәлләр. Мен әйтеп киттегез, сез әйткән мәдәният өлкәсендәге, милли мәгариф өлкәсендәге проблемалар кайдан килә? Бу Башкортстанда яшәгән татар милләттәшләребезне кыерсытума, кысрыклаумы, бу аларның хукукларын кысума, хукукларыннан мәхрүм итүме, бу кайдан килә? Гомумән без бит ияләнгән карарга Башкортстан белән Татарстан элек-электән тугандаш дәүләт, тугандаш халык дип Мостай Кәримгә һәйкәл ачтылар, аңа хәтлек Тукайга һәйкәл ачтылар Башкортстанда. Проблемалар кайдан килә? Барысы да яхшы икән, бу кайдан чыга? Менә безнең 1937 елда Башкортстанның конституциясын кабул ителгәне һәм шуннан яңышмасам 79 елга хәтлек бугай конституциядә безнең бер тигез башкорт һәм татар телләре официаль статуста. Икесе дә бер тигез иде. Әмма шушы 80-90 елдагы вакыйгалардан соң безнең бүгенге көндә татар теленең беринде дә статусы юк. Әйтеп торам, миллионнан артык татар яшәсә дә,
телнең статусы юк. Телнең статусы булмагач, әгәр дә мәсәлән татар теле дәүләт теле статусы булса, башкорт теле белән бер тигез. Ул чакта ул мәҗбүри булыр иде шул ук матбугат чараларында. Әйтим, телевидениемы, или бүтән тапшырулармы, или бүтән кызганча каршы шундый күренешләр дә була. Менә районның исемен әйтмим инде, берничә районда безнең татар оешмалары мәдәни чара алып бара. Кемнеңдер, нәрсә дип әйтим инде, ул ераклыгымы, нигә сез татар телендә алып барасыз, нигә сез дәүләт телендә алып бармайсыз дип, шундый әйтүчеләр дә булды. Безнең бит Башкортстанда дәүләт теле башкорт теле. Шулай булгач, сез бу официаль сезнең чара, сез алып барырга тиеш официаль дәүләт телендә. Менә шушы татар теленең дәүләт теле якланмау, шулай ул мәктәпләрдә дә, мен әйткән бит, мәктәпләрдә татар теле укытуы кәметелә. Бездә чөнки менә безнең башкорт кардәшләребез мактаналар һәм чыннан да аларның мактанырга андый мөмкинлекләре бар, чөнки 100% диярлек башкорт балалары башкорт телен укыйлар. 100% диярлек. Чөнки ул дәүләт теле буларак керә, анда әйтергә кирәк, татар башкорт балалары гына түгел, урыс балалары да, украинмы, татар балалары да башкорт телен укый. Шуңа күрә бөтенесе 100% дәүләт теле буларак башкорт телен укый. Татар теле дәүләт теле статусы булмагачтын туган тел буларак кына керә. И туган тел буларак, менә сез үзегез беләсез, федеральный программаларда үзгәрешләр кертү белән дә хәзер кайбер мәктәпләр салый башладылар туган телле не түгел, икенче программаларны. И шуңа күрә кызганча каршы кәмегәннән кәми. Менә әгәр дә ул безнең тел статусы якланган булса, ул чакта безгә эшләргә уңайлырак булыр. Менә шундый кызык бер момент индеме. Хәзер шундый тенденция полилингвальный күп телле мәктәпләр ачалар. Димәк, без инглиз телен, кытай телен, француз, немец телен өйрәнергә безнең вакытыбыз да, тырышлыгыбыз да, хезмәтебез дә җитә. Ләкин миллионнан артык татар яшәгән төбәктә безнең дус, ул бездән еракта түгел, Башкортстан, шулай бит. Безнең күрше төбәктә миллионнан артык татарга үз телләрен өйрәтергә мөмкинлек тудыра алмыйлармы ни? Инглиз телләрен өйрәтәләр, башка кытай телләрен өйрәтәләр, алар еракта. Татарстан ул чыннан да безнең өчен башкортлар өчен татарлар, ул чыннан да туганнар. Ничек менә шулай соң? Беләсезме? Монда мин уйлыймын, әзрәк тарих белән дә бәйле. Башкортстан республикасын төзегәндә, ул бит башта аның башкаласы Төмәстә булды. Һәм ул вакытта Заки Валидиләр, шушы безнең республиканың Башкортстан төзүчеләренең берсе, Уфа губерниясын Башкортстанга кушуга каршы булды. Һәм аның менә монау лозунгы кайбер саны ничектер начар итеп карыйлар, Башкортстан башкортлар өчен дигән. Әмма ул минемчә дөрес булган, чөнки менә ул әйткән бу лозунг ул элекке Башкортстан, кече Башкортстанга башкаласы Төмәстә булган. Чөнки анда 90% дип әйтергә була, күпчелек башкортлар яши иде. И ул чакта менә бу фикер дөрес иде. И ул каршы булды ни өчен? Уфа губерниясын кушу, чөнки безнең башкортлар югалачак анда дип. И менә кайбер елларда, может быть, шулай булгандадыр. Чөнки хәтерегездә булса, мәсәлән, 79 елны халык саны исәпкә алсак, безнең беренче урында урыс халкы иде, икенче урында татарлар иде. 1,120,000 тагын ничәдер иде. Шуннан соң 900 кенә башкорт, алар 3нче урында. Әмма әйтеп китәргә кирәк, шулай ук шушы 900,000 дип язылган, башкорт дип язылган халыкның, кешеләрнең туган теле, татар теле дип 300,000 язган иде. Мәсәлән, мин ул кызык статистика саннары Илеш районыннан караган идем. Анда, может быть, мен әзрәк яңгышырмындыр, но болай якынча гына әйтәм инде. Мәсәлән, 18,000 кеше яши, шуның, пускай 9,000 мәсәлән, ни булсын ди, башкорт булсын ди.
шул 9,000 башкорт дип язылганның 8,000-е туган теле татар дип язган. Бәләкәй генә теге, даже ул 1,000 дә түгел, 1,000-нән әзрәк саны туган теле башкорт дип. Шуңа күрә ул бит тел безнең милләтнең раслай торган бер теге факторлары инде. Шуңа күрә мин уйлыймын, республика төзегәндә кызганычка каршы менә бу әзрәк теге мина шундый булып заложено. И менә бүгенге көндә дә әйтергә кирәк, хәзер 2002 елны халык саны исәпкә алганда алар 2нче урынга чыктылар. И ни өчен ул эшләнә? Монда ул әзрәк теге сияси яктан да карала. Куркыныч менә без кайчакта турыдан-туры безнең теге башкорт кардәшләр белән, иҗтимагый оешма җитәкчеләре белән сөйләшкән бар. Алар әйтәләр, әгәр дә без 3нче урында калсак, башкорт милләте, безне милли республика буларак бетерергә могут. Ничек инде Башкортстан республикасы төп дип саналган милләт, ну, Башкортстан булгача төп дип санала бит башкорт милләте. 3нче урында гына, даже 3тән 1 ул 4тән, ну, где-то бер 10-15% гына башкорт булса, ничек инде ул Башкортстан республикасы милли республика буларак, шуңа күрә битердән, шул бетүдән куркып, сияси монда кызганычка каршы шу күренешләр аркасында бу башкортлар саны күбәйтелә. Туктагыз, аның бөтен кызыгы да шундай, гафу, ул бөтен кызыгы да шунда. Андый төбәкләр бит ул юк. Мәсәлән, менә Башкортстанда чыннан да татарлар башкортлардан күбрәк икән. Бу бит читтән караганда кызыграк, бу бит үрнәк алырлык. Менә ничек күп татарлар булсалар да үзләрен Башкортстанда яши. Менә мондый сәяси алымнар кулланып курыкмыйлар микән? Анда яшәгән татарлар, ничә без башкорт булырга тиешсең әле? Минем бабам татар булган, аның әтисе татар булган. Диндә шундый бер бар, үз атаңның исеменнән аерылырга ярамый дигән. Ул зур гынах санала. Менә шуннан куркып, тукта, мин татар була торып, ничә Башкортстанда яшим соң дип, Татарстанга күченеп кайтмаслар микән, үзләренең туган якларына? Беләсезме, менә мин монда нәрсә дип әйтим инде. Безнең бу теге официаль җирдә андый сүзләрне һәр вакытта әйтергә дә ярый микән, юк микән? Ну, барыбер мин аны әйтәсем килә инде. Без әгәр дә Татарстанга, сез әйтмешли, китсәк, без әйтәбез, без үзебез генә түгел, безнең ата-бабаларыбызның каберләре менә монда күмелгән. Менә минем авылда, минем үзем Шакмаш районыннан, үзем авылында, монда минем әтинең, әнинең, теге карт әниләрнең һәм башка теге безнең беренче буын каберләре. Без китсәк, үзебезнең җиребез белән китәбез. Безгә үзебезнең ата-бабаларыбызның каберләрен ташлап, ул безнең җиребез. Шуңа күрә без теге җиребезне ташлап түгел, без китсәк, үзебезнең җиребез белән китәбез дип шундырак фикердә. Шуңа күрә мин булдым. Менә Зәлия ханым, без инде мәдәният өлкәсенә бераз башта кирип киткән идек, әйме, сез инде татар кызы, Башкортстанда татар кызы проекты җитәкчесе буларак, әлеге өлкәдә берәр проблемалар бармы, яисә киресенчә менә шундый матур Башкортстан халкы өчен, Башкортстанда яшәгән татарлар өчен хас булган матур үзенчәлекле яклар да бардыр? Мин ярты гомерем белән шушы проект белән шөгыльләнәм. Шулай ук бар татар оешмаларында да әгъза да булып тордым. Азатлык татар яшьләре берлеге лидеры да булдым, Загир Аксановичтан соң. Шуның өчен әлеге вакытта хатын-кызлар оешмасының әгъзасы һәм инде Ак калфак оешмасында аның урынбасары да булып торам. Шуның өчен әйе, хатын-кыз барыбер дә төптән карый, төптән уйлый. Мәсәлән, Ак калфак оешмасының 56 филиалы бар Башкортстанда. Алар олы яшьтәгеләр генә түгел, алар балалар бакчасы белән дә эшлиләр. Алар мәктәп балалары белән, укучылар да белән эшлиләр. Һәм төрле гореф-гадәтләргә дә басым ясыйлар. Шуның белән җәлеп итәләр. Төрле ансамбльләр оештыралар. Милли костюмнар тегәләр. Шуның өчен алар җыелганда, алар оештырганда дин әһелләрдә кушыла. Менә милли яктан, дини яктан алар берләшкәч көчле була. Шуның өчен мин нәрсә әйтәсем килә? Нидә генә каршылыклар булса да, эшләгән кешене бер вакытта да туктатып булмый.
Ул тагында адым ясый, тагында тырмаша һәм теләгән кешегә бар ишекләр дә ачыла. Шуның өчен нинди генә вакытларны күрмәдек без бу тормышта. Без һәр вакытта да эшлибез. Әлеге вакытта мин инде 20 елдан артык радиода да эшлим. Шуның өчен бәхет ачкычы тапшыру алып барам анда. Анда инде менә безнең шәрәфле кунакларыбыз, милләтебез өчен эшләгән бик күп шәхесләрне чакырам. Аларны танытам. Безнең инде онлайн аны бөтен дөньяда тыңлый алый, тыңлый ала Украинадан башка. Шуның өчен мин баш иям, милләт өчен без тырышабыз. Булдыра алганыбызча һәм һәр эшләгән эшкә, кешегә мин аларның да баш иям. Нинди генә чаралар үткәрелсә дә, нинди генә җыеннар булса да, ул кирәк. Менә Акылфак оешмасын бик хөрмәт итәм, чөнки ул бөтен республика буенча эшли. Аларның төбәкләр белән эшлиләр. Русча әйткәндә, между собойчик кына түгел. Җыелыштылар, рәхмәт хатлары тараттылар, алай түгел. Төптән карарга кирәк. Шуның өчен милләт өчен эшләгән кешеләрнең гамәл дәфтәрләре бер вакытта да ябылмас ди бит. Шуның өчен ул алама, ул яхшы дип бер вакытта да әйтергә тырышмыйм. Эшлиләр икән, эшләргә кирәк. Булдырабыз икән, булдырырга кирәк. Ул Татар кызы проектын Загир Аксанович Азатлык Татар яшьләре берлегендә ул 92 елдан башлап кителгән. Мин инде бу проектта 96 елдан бирле. Шуның өчен чыннан да ул башта авылларда үткәрелде, шуннан соң районнарда без инде алар менә икенче сайлап алу турлары белән йөрибез районнарда, төбәкләрдә. Һәм инде иң-иңнәрен сайлап алабыз. Бу шул хәтле Башкортстандагы иң матур чара. Анда шул хәтле тарих, ана теле, һәм инде үзебезнең гореф-гадәтләр. Анда кызлар эчке күлмәкләрдә йөрмәй, менә матурлык конкурслары белән, башка конкурслар белән чагыштырганда, анда балалар шул хәтле кызлар дим инде. Кызлар, мин аны балалар дип кабул итәм, чөнки барысын да яратам. Шул хәтле талантлы, шул хәтле уңган, спорт яктан да. Менә 4 малай арасында бер төпчек кыз бит инде, менә шундыйлар 6 балалы балалар килә. Без аларны сәхнәгә шул хәтле матур итеп әзерлибез, менә хатын-кызның бар сыйфатларын ачырга күрсәтәбез. Һәм тагын да Акылфак оешмасы шундый чара үткәрә, татар кызчыгы. Анда инде менә шушы татар кызы элек Нәүрүз гүзәл дип үткәрелә иде, 15 ел бездән Нәүрүз гүзәл дип үткәрдек. Айырмалы буларак бу кызчык тагын да матурак, чөнки алар шундый бәләкәй, шундый чебешләр кебек, алар шундый матур җырлыйлар. Әти-әниләре аларга милли киемнәр теккәннәр. Алар шул хәтле саф инде менә бирәләр үзләренең йөрәкләрен. Ул авылларда үтә. Һәм нинди генә эш кенә булмаса да, авыл клубы тулы басып торалар. Һәм шушы бәпкәләргә карап, алар нинди горурлык бит инде. Менә шушы нинди генә бәләкәй эш дип тә карап буланы, зур эш дип тә карап була. Һәр кеше менә шундый матур, без инде Казанга килгәндә Загир Аксанович белән шундый гөлләмәләр турында сүз әйтте ул. Әйе, һәр милләт ниндидер чәчкә белән тиңләп була. Әмма ләкин менә гөл чәчәк, розалар белән генә дөнья тулса матур булыр иде. Менә истә, әмма ләкин гөлләмәләрнең төрле булуы кирәк. Мәсәлән, ялан чәчәкләре нинди матур. Алар чәчәкләр яз көне дә башлый, җәй көне, көз көне, һәрберсе төрле матур. Без бит сайлап алмаганбыз туган җиребезне. Без сайлап алмаганбыз милләтебезне. Без сайлап алмаганбыз үзебезнең менә ират һәм хатын-кыз булуыбызны. Без аның белән горурланырга да тиеш түгелбез. Без үзебезнең эшләребезне җиткерергә тиешбез. Үзебезнең буыннарга һәм сакларга тиеш безгә Ходай нәрсә биргән, менә шушы милләтне, туган җиребезне, табигатьне, балаларны тәрбияләп үстергә тиешбез. Һәм үзебездән соң без игелек кенә калдыра алабыз. Шуның өчен мин дип йөреп, әлемнәр күтәреп, бик күп йөрдек инде, анысын да йөрдек. Айдар Хәлимнәр белән безне миллион татарны искә төшерегез дип мин Өмет исемле әлемне дә күтәргән идем. Шул хәтле мине әрләгәннәр иде. Без президентыбызны яратабыз, нишләп аны әйтеп йөрисең? Дим, искә төшерегез, бездә бар. Шуның өчен без инде ул шушы милләткә эшләү, ул
теләк мул, диагноз мул. Шушы теләп эшлибез, яратып эшлибез. Ул безнең канда. Шуның өчен нинди генә чара булса да, ул ниндидер нәтиҗә бирәчәк. Инде күптән түгел Башкортстан җитәкчесе Ради Хабиров чыгарган шундый карар дип әйтик мин аны, коронавирус инфекциясе таралуга юл куймау максатыннан 100 кешедән арткан чаралар тыелган бүгенге көндә. Әлбәттә, монда сүз бара инде Башкортстан турында гына түгел, Татарстан турында да, башка төбәкләр турында да. Татарстан Республикасында иҗат итеп яшәүче артистлар инде бу турыда үз фикерләрен белдерергә дә өлгерде. Анда кемдер әйтә, бу сәяси алымдый, кайберләр әйтә, әлегә без аны үзебездә тоймыйбыз, ләкин менә Башкортстандагы районнарда инде чыннан да концерт кую авырая, кыеная бара диләр. Сез моны нәрсә дип күрәсез? Бу чыннан да пандемия белән бәйлеме, яисә җанисәп вакытында әзрәк кенә татарларны йодрыкта тотырга тырышудамы? Юк, монда мин уйлыймын, кирәкми теге нидер нәрсәдер эзләргә. Чыннан да ул пандемия белән бәйле дип уйлыйм, чөнки безнең өчен менә кайбер чараларыбызны үткәргәндә дә безнең уйлыйбыз иң теге төп нине, чтобы безнең активистларыбыз, аларның исән сау булуы, аларның таза булсыннар, ширләмәсеннәр. Шуның өчен мин уйлыймын, бу чыннан да пандемия белән бәйле. Һәм менә шунысы ышандыра, әкренләп менә ширләгән кешеләрнең саны да кәми, менә хәзер вакцинация да башланды. Һәм мин уйлыймын, һәр бит халык санын сентябрьгә күчерделәр. Менә Мәскәүдә дә әйтәләр, Алла берсә, теге яздан соң безнең уже теге бөтенләре ачылачак. Теге җәй көне мин уйлыймын, без шушы халык саны буенча төрле матур чаралар үткәрәчәкбез. Әгәр дә инде шушы теге чаралар турында әйткәндә, менә халык саны турында әйткәндә, беләсезме, беренчедән без үзебезнең рәхмәт сүзләребезне безнең президентыбыз Рөстәм Миңнехановка җиткерәсе килә. Бүгенге көндә чыннан да ул теге бүтән төбәкләргә дә мин беләм, теге ярдәм итә, әмма соңгы вакытта Башкортстанга ярдәм итүе чыннан да бергә-бер теге артылды. Менә моннан 2 ел элек без теге Башкортстанның 100 еллыгына башлаган чара үткәргәндә ул безгә килгән иде. Теге безнең Рөстәм Миңнеханов белән теге очрашу булган, һәм без шунда аңардан теге ярдәм сорап Башкортстанда Бөтендөнья татар конгрессының вәкиллеген ачу турында. Һәм чыннан да менә былтыр ул вәкиллек ачылды. Бүген көндә анда 5 кеше эшли. Безгә транспорт белән дә ярдәм ителде. Һәм менә шушы ярдәм итүләр, төрле чаралар үткәрүдә дә, менә грантлар белән әле без менә үзебезнең документларны бирдек грантларга, анда да ярдәм кулы сизелә. Татарстанга без зур рәхмәт әйтмәкче булабыз. Шулай ук Бөтендөнья татар конгрессы да, мәсәлән, менә 1 ел эчендә генә былтыр аның җитәкчесе нинди генә аның тыгыз эшләре булмаса да, безгә саны буенча әйтәлмим, әле 4-5 тапкыр уже килеп китеп, безнең белән халык белән очрашулар үткәрде. Әйтеп торам, менә Татарстаннан ул яктан теге уңай теге күренешләр бар. Әмма тагы шуны әйтеп китәсе килә. Әгәр дә инде халык санын исәпкә алу күзгә күчерелмәгән булса, әгәр дә ул апрельдә узган булса, без, мәсәлән, мин әйтер идем, безнең иҗтимагый оешмалар һәм татар оешмалар, шулай ук Татарстан ягыннан да без эшләгән эшләребез менә чагыштырганда бүтән оешмалар белән кәмерәк. Бүтән оешмалар белән дип әйтим, мәсәлән, безнең республикада бик актив эшләп килә Башкорт Корылтайы. И алар менә һәр күп
районнарда чаралар үткәрәләр. Һәм ул чаралар хәзер менә үтә башлады безнең северо-западный дигән хәзер алар уйлап чыгарганнар теге диалекта теге башкорт теленең һәм менә шул районнарда башкорт орулары дигән чаралар үткәрә башладылар. Һәм ул чараларда халыкка шундый фикер җиткерелә. Яисә без анда яшәгән халык, алар үзләрен татар дип дөрес санамыйлар. Чөнки без теге тел белән бәйле, гореф-гадәтләр белән бәйле, сезнең телегез ул башкорт теленең северо-западный диалекты гына. Ул сезнең татар теле түгел, башкорт теле аның северо-западный диалекты. Сез үзегез менә төрле әле менә яңарак кына булды дүрт теледә теге оныттым исемен балыкчы бугай. Шуннан соң менә Оскан районында балыкчы менә һәр бу көннәрдә уза Янаул районында теге уран рулары дип. Анда шушы менә күпчелек татар яшәгән районнарда шундый чаралар үткәрелә һәм алар менә нәрсәгә әйтәм, безнең әзрәк эшләп җитмәвебез. Biz de чаралар үткәрдек. Менә рәхмәт әйтәсе килә бөтен дөнья татар конгрессына, алар моны Татарстанга чакырып, Мөслим районында безнең күп кенә үзебезнең активистларны чакырып очрашу үткәрдек. Октаныш районында, Уфада да шулай үткәрдек. Әмма без халыкны чакырып, ул безнең активистларны чакырып кына без чараларны үткәрәбез. Әмма ул активистларга біз шушы стратегияны аңлатабыз, шушы татар халкының гамәл стратегиясын. Әмма активистлар аны былай да белә һәм ул активистларны безгә татар булып язылыгыз дип өндәргә кирәкми. Алар без әйтсәк тә, әйтмәсәк тә, алар былай да ул безнең актив, былай да татар булып язылачаклар. Әмма без менә үзебез кызганча каршы районнарда, авылларда эшләй алмадык. Әгәр дә мәсәлән апрель айында халык сан исәпкә алу булса, мин уйлыймын, менә безнең менә шушы җитешсезлек аркасында без күп кенә татарны югалтырга мөмкинчелек булар. Менә сезнең белүегезчә, без былтыр декабрьдә узган Башкортстан татарлар исполкомының утырышында уйлага шундый карар кабул иткән идек, март айында съездны үткәрергә. Әмма бүгенге көндә күп кенә районнардан хакимият башлыклары шушы пандемия, коронавирус белән бәйле без ул чараларны үткәрә алмыйбыз, чөнки без куркабыз, әгәр дә күп халыкны җыйсак, бу шир таралырга мөмкин. Һәм ул дөрес тә ул. Шуңа күрә алар үзләренә андый җаваплылыкны аларга куркалар. Без бәләкәй сон, мәсәлән, алар әйтәләр, например, 10-15 кеше белән. Әйдәгез, 10-15 кешене җыеп, без үткәрергә риза. Менә сез әйтегез, зур залда 100 кеше, 200, 300 кеше җыеп чараларны үткәрә алмыйбыз. Безгә кирәк именно шул халыкка җиткерер өчен күбрәк кеше белән, һәрбер авылдан, һәрбер районда күбрәк кешеләр белән очрашулар үткәрергә кирәк. Шуның өчен без карар кабул иттек, аны күчерергә җәйгә, август аена, менә июнь-июльдә районнарда шушы район конференцияларын үткәрергә. Инде без Татарстан белән Башкортстанның үзара элемтәләрен сөйләштек. Һәр вакытта да теге уңай позитив яклар гына булмый, кискен яклар да була, проблемалар да бар. Бер кеше әйткән бит, әгәр дә сезнең проблемаларыгыз икән, пульсыгызны тикшереп карагыз, сез исәнме икән дип. Шуның кебек, хәзер бераз рухи, ничек дип әйтим, менә гаилә темасына күчәсе килә, чөнки беркемгә дә сер түгел, телне, мәдәниятне, гореф-гадәтне, гомумән халыкны саклап калу эшендә гаилә гаҗәеп зур роль башкара. Монда инде татар хатын-кызының да әһәмияте бик зур. Һәм инде менә хатын-кыз дигәч, Зәлия апа сездән башлап китик әле. Менә гаиләдә татар телен ничек саклап калырга? Һәм бу эштә хатын-кызның, әни кешенең менә роле нинди? Сезнеңчә? Теге чаралар белән бу минем өчен генә сорау бирелдеме дип уйлап торам. Мәсәлән, сценарий язганда татар кызы конкурсына без анда бала чактан башлыйбыз.
бишек көйләреннән үсмер чакларына басым ясыйбыз. Һәм әлбәттә, хатын-кызның сыйфатларын ачып һәм туй күлмәкләре белән тәмамлыйбыз, ә гаилә туй күлмәгеннән соң башлана. Без аларны әзерлибез гаиләгә. Ә менә хатын-кыз оешмалары үткәрә бит инде. Алар туй йолалары үткәрәләр. Мәсәлән, Нефтекамскта шул хәтле матур. Бишек туйлары, йолалары. Шуннан соң бәбәй тугач бит ниндидер йолалар. Монда һәр вакытта да аларның положенияларында шулай расланган була, балалар да, үсмерләр дә барысы да катнашсын дип. Менә шушындай чаралар аша. Әйе, һәр вакытта да мисал китерәләр ул. Менә Финляндиядә, Америкада шул хәтле оста татар телен беләләр, алар гаиләдә өйрәнәләр. Без гаиләдә сөйләшәбез. Ә минем балаларым татарча укымадылар. Алар мультфильмнар карыйлар русча. Безнең тормыш иптәшем Руслан белән шундый зур хыялыбыз турып калды, Сөембикә турында мультик төшергә. Чөнки Муланны карап без өйрәнәбез аның батырлыгына. Ә Сөембикә шундый герой. Менә аның бала чагыннан үсмер чагына һәм инде патшабикә булган чакларына кадәрем шундый менә балаларга аларга шундый тапшырулар кирәк татар телендә. Алар горурлансыннар. Шундый патшабикә булган. Мин дә шуның кебек буласым килә дип. Әйе, без сөйлибез, үзебезчә күрсәтәбез, укыйбыз. Әлбәттә, мин 3 бала тәрбияләп үстердем. Минем оныкчык та бар, онук та бар. Без аларны мәчеткә йөртәбез. Алар гарәп телен белергә тиеш. Чөнки алар дугаларны дөрес укый белергә тиеш. Менә иман бирергә тырышабыз. Әмма ләкин ул барыбер дә дәүләткә сылтанма дип әйтәләр. Алар укырга тиеш. Аларның туган тел дәресләре дә булырга тиеш. Бер генә түгел. Бер генә дәрес атнасына түгел. Минем инде улым 40-ка кадәрем сөйләп бишле алып кайткан татарча. Шуны әклимәне җырлаган. Шуннан соң әтисе белән туган телне өйрәнделәр. Менә шушы 3-5 инде ул безнең ул елга җитәчәк. Аңардан башка сорап тормыйлар, ул белә. Безгә дәресләр кирәк. Безгә мәктәпләр кирәк. Өстәп әйтер идем, яңарак кына безнең язучыларның шундый бер утырышында фикер яңгырады, ул матбугат баспаларында да бастырылып чыкты. Кызганычка каршы, менә язучылар, яшь язучылар саны кәмегәннән кәми, һәм алар аны бәйлиләр шушы мәктәпләрдә теге әдәбиятны тирән өйрәнгән балалар саны кәми. Шуннан да гаиләдә мөмкин өйрәтергә, кайчакта диләр бит кухня теле дип, бит ул теге эпилек тозлык теге сөйләшергә ниндер. Әмма мәсәлән, мин үзем дә урыс мәктәбендә укыдым. Татарча сөйләшә беләм, кызганычка каршы әдәби телне мин белмимен. Без менә шулай үзара аралашып кына теге сөйләшәбез. Мәсәлән, менә шушы язучылар барлыкка килсен өчен алар өйрәнергә тиеш татар әдәбиятын мәктәптә, теге бөтен теге классик, ул ниләре генә түгел, шуннан да теге мультфильм аша да мөмкин, бүтән ниләр аша да мөмкин. Башкорт дәүләт университетының татар кафедрасы менә җанлы сүз проекты белән бит инде үткәрә, һәм инде туган як шигъриятен алар бар мәктәпләр белән элемтә тоталар. Әмма ләкин алар әзәя. Әзәя, кызганычка каршы менә ни өчен дигәндә, мин Зәлия ханым сүзен теге өстәп әйтәсем килә, әгәр дә ул гаиләгә генә ышанып, теге әгәр дә укыту булмаса, әйтәм, ул балалар бакчасыннан башланырга тиеш. Балалар бакчаларында, шуннан соң мәктәпләрдә, югары уку йортларында, әгәр дә без аны укыта алмасак, аны оештыра алмасак, телне беләчәкләр, бит. Әмма матур иттереп теге язучылар, шагыйрьләр, белмимен, барлыкка килер микән, юк микән? Чөнки әйтеп торабыз, аны туган тел буларак теге тирән өйрәнергә кирәк. Ул мәктәптә генә аны минемчә оештырырга була. Инде монда башка шундый уй килә.
хәзергә тияниләр балаларына кухня дәрәҗәсендәге татар телен өйрәтсә, шул өйрәнгән балалар үзләренең балаларына, оныкларга инде килеп чыга име, кухня телендә түгел, савыт-саба теленә генә әйләнеп калырга. Бит һаман кими дә, аннан соң бер кашык утырып калачак. Исәнмесез, сау булыгыз белән. Инде әңгәмәбез менә ахырына якынлашып килә. Күп сөйләштек, тәнкыйтьләдек дә, матур якларын да сөйләдек. Татарстан белән Башкортстанда яшәүче татарларга, башкортларга, шушы матур тугандаш ике милләткә нәрсә әйтәсегез килә? Менә без быел үзебезнең эш планыбызга шундый шараны керттек. 20 түгел, 16 августта быел Татарстан белән Башкортстан арасында шундый шартнама төзүгә 30 ел була. 30 ел элек Татарстан белән Башкортстан арасында шундый килешү төзелгән иде. Ул килешүдә безнең Башкортстанда татар телен үстерүгә, татар мәдәниятен үстерүгә шушы чараларга ярдәм итү буенча Башкортстанда, Татарстанда башкорт телендә, Башкортстанда татар телендә шундый төрле чаралар үткәрү буенча. Менә ул без уйлыйбыз бу чараны матур итеп үткәрергә, чөнки сез беләсез, шушы моннан 2 ел элек шулай ук безнең Башкортстанда яңадан бу килешү төзелде. Һәм бу килешүне хәзер минемчә тикшерергә дә кирәк, ничек эшләнәме, юкмы, анда нинди чаралар, төрле чаралар карарганы, ничек ул бармы, юкмы турында без теләр идек. Күбрәк менә безнең Татарстан белән Башкортстан арасындагы мәктәпләр, менә татар мәктәпләре турыдан-туры элемтәдә булсыннар иде. Чөнки менә барыбер безнең укытучыларыбыз бар, татар укытучыларны, әмма аларга барыбер фикер алышыр өчен, ниндидер яңа ысулларны өйрәнер өчен Татарстанда алар бар. Алар Татарстан белән бәйле булып, әгәр дә мәсәлән шушы Татарстанның ниндидер мәктәбе һәм мәсәлән безнең Башкортстан районында берәр авылның татар укытучылары, татар мәктәпләре шушы бәйләнештә булса, мин уйлыймын, безнең Башкортстан өчен әйбәт булыр. Шуннан соң менә әйтеп китәргә кирәк, шулай менә Татарстан өчен дә менә яңарак кына башкорт курултаенда очрашу булган иде. Һәм менә алар әйтәләр, менә Башкортстанда татар телендә менә мәктәпләр бар, әмма Татарстанда, мәсәлән, Казанда башкорт телен укыган мәктәп юк или класс юк дип белмәймен, мин ул дөрес микән, фикер юк микән. Әмма әгәр ул дөрес булса, минемчә бу да алай булмаска тиеш. Менә еш кына менә шундый фикерләр бар. Без татар белән башкорт бер кошның ике канаты дип. Әмма кош тигез һәм оша алсын өчен алар бер тигез булырга тиеш. Бер-береңә әгәр бер якка гына или берсе эшләп, икенчесе эшләмәсә, кош оша алмый. Шуның кебек, менә Татарстанда яшәгән башкортларга минемчә Татарстан хөкүмәте ярдәм итәргә тиеш. Инде Башкортстанда яшәгән татарларга Башкортстан хөкүмәте ярдәм итәргә тиеш. Менә мин уйлыймын, менә безнең җитәкчеләрнең менә шушы очрашулары еш кына була. Алар белмим, без аларны дус дип карыйбыз. Чыннан да еш кына аларда очрашалар, бергә шул чаралар үткәрәләр. Безнең Ради Хабиров белән Рөстәм Миңнеханов, һәм без чыннан да бу куандыра. Ул безнең өчен шундый уңай күренеш. Безнең җитәкчеләр дус булуы һәм менә төрле мәгариф министрлары да, мәдәният министрлары да шулай үзара бер-берсе белән тыгыз элемтәдә булып, бер-берсенә шулай ярдәм итешеп эшләсеннәр иде. Һәм мин уйлыймын, безнең халык арасында, менә дөрес әйткәндә, татар белән башкорт халкы арасында берни дә ыгы-зыгы юк. Әгәр дә ул ыгы-зыгы килеп чыкса, ниндидер, мәсәлән, интеллигенциямы, ниме нәрсәдер җитмәү сәбәпле или ул шуннан барлыкка килә. Халык арасында ул юк. Шуңа күрә безгә аны шуннан да без бөтен милләткә дә тигез карасак, мәсәлән, менә мин үзебез турында әйтәм инде. Әгәр дә безнең әйтеп киттем, әгәр дә Башкортстанда
татар телендә телевизион тапшырулар булса, шул ук менә балаларыбыз өчен менә тәрбияләргә кирәк дидек бит, шул ук курчак театрлары или яшьләр театрлары булса, шул ук теге мәктәпләрдә теге татар телен укытуга шушы ярдәм хөкүмәт тарафыннан булса, ул халыкның дуслыгы, татар белән башкорт халкының дуслыгы тагы да ныклырак булыр иде. Әгәр дә инде ул булмаса, менә кемдер теге атка атланып бара, кемдер теге җәяү бара, һәм аларны барыбер теге без шулай теге дус, әмма кемдер җәяү, кемдер атланып бара дип, анда теге дуслык ул ныклы булмый. Ул кашандыр теге җәяү барган теге арый башлый, тегесе алга китә, монысы теге үпкәли башлый, шуңа күрә дуслык булсын өчен ул тигезлек булырга тиеш. Ә ул теге тигезлек, әйтеп торам, халык арасында ул юк, әмма безнең җитәкчеләр дә безнең бөтен халыкка да, татармы, башкортмы, чуашмы, мариймы, әгәр дә тигез карасалар, мин уйлыймын, халык та шулай ук җитәкчеләргә карар иде. Сәлих ханым, сез нәрсә әйтәсез? Туган җир бер, дин бер. Башкорт телен без 100% аңлыйбыз. Ул бит испанча да түгел, французча да түгел. Шуның өчен гөрләшеп бергә яшәргә, эшләргә кирәк. Безнең Башкортстан шундый матур табигатьле, ә кешеләре талантлы, ачык күңелле. Аны сизәсездер. Бездә менә шундый байлык бар. Татарстанда менә булганлы шул хәтле күрсәтү бар. Бер-беребездән өйрәнеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, кунакка йөрешеп, күршеләрдәй ярышып яшәргә кирәк, ярышып эшләргә кирәк. Амин. Амин, шулай булсын.